Күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен белем алу, спорт белән шөгыльләнү, психологик һәм медицина ярдәме мөһим булган кебек, йорт эшләренә өйрәнү дә тормыш өчен кирәк. Күрмәүчеләр арасында тумыштан сукыр булган һәм берәр авыру яки җәрәхәт аркасында күрми башлаган кешеләр бар. Әгәр инде беренчеләре тормыш итәргә күпмедер дәрәҗәдә өйрәнгән булса, икенчеләренә авыррак, чөнки алар мондый тормышка әзер түгел. Аларны эшкә өйрәтү өчен тренерләндерү курсларында йорт һәм кул эшләре дәресләре кертелде дә инде. Анда менә безне өркәннәр пирог готовить. И тагын еще что-то такое там вот. Ну, бай, приготовить торга инде, честно говоря. Мен просто люблю узыма, мен просто буду с утром, мне просто надо для того, чтобы что-то готовить. Такое вот научиться. Там, как пирог, там вот такая была. Курсантлар ашарга пешерергә, ашсу бүлмәсендәге җиһазларны эшләтергә өйрәнә. Кул эшләре дәресендә ясалган матур-матур әйберләр күрмәүчеләргә дәрт өсти, киләчәккә өмет уята һәм канатландыра. Бу юлы курсантлар камыр ризыклары, пироглар һәм татарның зур бәлешен салды. 39 ел буе ашсу остасы булып эшләгән Рәхилә апа тыкмаш кисте. Барсында тәмле ризык белән сыйлады. Бөтен нәрсәләргә өйрәтәләр безне. Аш пешерергә өйрәтәләр. Аш пешерәбез. Бүген бәлеш пешердек. Бүген инде тыкмач ясыйм, например, мин кисәм инде тыкмач, бәлешләр ясыйбыз, ич пышмаклар ясыйбыз, пироглар ясыйбыз, тәтле начинкалардан. Ләйсән Фәритовна безнең укытучыбыз, ул барысын домоводствадан да, бисерлардан да ясыйбыз, бамбунчикларда ясыйбыз. Пельмин дә ясыйм, кисәм дә, пельмин дә ясыйм. Бөтен нәрсәне үзем ясыйм, үзем пешерәм, үзем ашыйм, үзем ясыйм. Бәлешне дә дус булып күмәккәш белән салган кебек курслар тәмамланганда, алар күпмедер дәрәҗәдә туганнарга, гаилә әгъзаларына әйләнә.